Бірдә башлана. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер сезнең игътибарыгызга актуаль әңгәмә сәхифәсен тәкъдим итәбез. Бүгенге кунагыбыз милиция полковнигі, Россия гуманитар фәннәр академиясенең шәрәфле әгъзасы, Бөек Ватан сугышы ветераны, Хәтер мәчете имам хатибы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе иясе Харис хәзрәт Салихҗан. Исәнмесез, Харис хәзрәт? Сезне иң элек бөек җиңүнең 76 еллыгы белән котлыйбыз. Әлеге көн бездән ерагайган саен күңелләрдә аның әһәмиятен аңлау хисе арта. Яшьләр аңласын өчен тормышыбыз нинди булырга тиеш? Безнең тормышыбыз шулай булырга тиеш. Бөек Ватан сугышының дәһшәтле елларын җан-тән иҗтиһад кылып, дөрес итеп халыкка җиткерү. Ватан сугышы елларын ул һәр кеше өчен бик тә тирән сынау иде. Бүгенге көн Ватан сугышында катнашкан кешеләрнең исемнәре бихисап әс. Шулай булуга карамастан Ватан сугышына карата мөнәсәбәт йөзеннән кайбер фикерләр әйтеп китсәң хак булыр. Ни өчен без Бөек Ватан сугышында җиңә алдык? Җиңә алдык без Бөек Ватан сугышында шуның өчен, чөнки илдә милләт ара, диннәр ара, конфессияләр ара бернинди каршылыклар булмады. Җиңүнең төп сәбәбе халыкларның бердәмлеге. Сез истәлекләрегездә сугыш вакытында да Коръән аятларын укыдым дип искәрткәнсез. Сияси вазгыять башка иде бит. Коръән укысаң үлмисең икән дигән сүз, без үзебез 17 яшьлек балалар. Үлмисең икән дигән сүз солдатларның башларына керә һәм бик тә авыр вакытта. Фашист белән менә үлем белән көрәшкән вакытта балалар киләләр дә яшьтә шуқый дип батырым. Ука бездә батырым дип әйтәләр. Батырым ука идәни калды, бәхил булсыннар, операциягә керәсең бит. Менә шул вакытта Коръән укыйм. Коръәннең әйтегендә бөтен запас, әлхәмдулилла, аяттул курси шуннан ары запасында юк инде. Анда да бактанып утырып булмый. Шуны мин укытылган идем. Ил тарихында сугыш шәхес культы чорлары бар. Андый тайпылышлар кабатланмасын өчен тормышның нинди кыйммәтләрен кыйбла итәргә кирәк? Барлык фикерләрне бер җомгакка җыеп әйткән вакытта, фақат шул вакытта гына кайчан дин ва фән бергәләшсә, дин ул виждан, фән ул акыл, акыл белән виждан бергәләшкән вакытта гына нинди генә сәяси юнәлешләрдәге кеше булмасын, нинди генә усал или уңай кешеләр булмасын, фақат шул вакытта гына кайчан дин, фән белән бергәләшкәндә генә кеше гафиллектән уяна. Сез гел хәрәкәттә, әле белүебезчә, күптән түгел туган авылыгыз Чутай турында да китап чыгаргансыз. Картаерга ашыкмыйсыз. Сире нәрсәдә? Тормышның en çetin, caysız, uңайсыз bir minutunda özünün tuğan yerinde, tuğan toprağını bigrek de tiren аңларга ынтыласың. Чутай турындагы язган китап бул Бөек Ватан сугышы тамамлануга 75 ел уңайыннан ва Татарстан Республикасының 100 еллыгы уңайдан язылды. Максат бәндәләрне гафиллектән уяту. Томаналыктан уяту, ул бер авылга карата гына түгел, барыбызга да карата. Томаналыктан уяту һәм шуның өчен бу томаналыктан уяту өчен авылның шәхесләрен күрсәтү. 226 кеше сугышта катнашкан. Менә шуларның һәрберсендә җентекләп бу абзый нишләгән. Менә шушы китап белән шөгыльләнгән вакытта нәрсәләр ачыла? Патриотик тойгы, патриотик рухы кешенең ачыла.
Бүген актуаль әңгәмә кунагы милиция полковнигі Россия гуманитар фәннәр академиясенең шәрәфле әгъзасы, Бөек Ватан сугышы ветераны, Хәтер мәчете имам хатибы, Габдулла Тукай исемендәге Татарстан дәүләт премиясе иясе Харис хәзрәт Салихҗан булды. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Ә мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.